Хайырлы кеш, квадроцикл, багги, снегоход. Бүгін бұл әйбірлер қыйбатлы ойыншыққа әйләніп бара. Бистелерде кіші габаритлы транспорт шаралары білән мәктәпкә барушылар да юк түгел. Қыйбатлы ойыншық қой бір вақыт аяныш хәлләр, үлем һәм югалтулар да китерергә мөмкин. Менә шушы төр транспорт шараларында йөргәндә нәрсәне истә тотарга кирәк һәм ни өчен улар кайбер вакыт менә шушы хәрәкәтләргә бик җиңел карыйлар. Онытып җибәрәләр җаваплылыкны. Шул хакта сөйләшербез кунакларыбыз белән дә. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Темаларга басып үз фикерегезне белдерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Рәшит әфәнде, сездән башлыйк. Шуннан да менә әйтеп киттек, бу квадроцикл, багги кебек транспорт шаралары берникадәр уенчыкка әйләнеп китте. Алар белән юл хәрәкәтләре ешешрыймы? Кызганычка каршы булгалый андый очраклар. Безнең Татарстан буенча ул күбрәк инде район җирләрендә. Безгә килеп киткәндә Казан шәһәрендә андый кызганычлы булган очраклар булганы юк әле. Бу безнең күбрәк район җирләрендә, чөнки бөтен квадроциклларда һәм баггида йөрүчеләр, алар күбрәк район җирләрендә, болыннарда, урманнарда ял итәләр һәм шул каялар да бит инде алар аны. Әйе, шуның өчен алынган транспорт чаралары ул һәм менә шунда алар ял иткән вакытта инде төрле куркынычсызлык кагыйдәләре үтәмәгән аркасында килеп чыга торган нәрсә бит инде Аяныш хәлләр дә булгалый. Килеп чыккан аяныш хәлләр инде. Статистика юкмы быел менә узган елга карап? Бүгенге көндә безнең быел балык бистәсе районында булды шундый очрак. Узган ел инде бик каты шаулап китте шундый очрак. Ул безнең хатын-кыз үзенең баласын әле шулай ук хәлакәткә китерде. Андый очраклар менә булгалый шул. Менә бүген безнең студиябызда тәҗрибәле квадроциклда йөрүчеләр дип әйтергә кирәк. Инсаф белән Ленар. Ленар, сез күбрәк кайларда йөрисез? Урман, болыннардамы, юлга да чыккалыйсызмы? Ничегрәк? Һәм менә без әйтеп киткән аянышлы хәлләр турында еш ишетәсезме сез? Аяныш хәлләр без үзебез аңа килеп чыккан юк. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ул просто правилаларны имя күрә килеп чыга торганнар инде. Чөнки кагыйдәләрне бозмасаң, әйбәтләп йөрсәң, андай шартлар булырга тиеш түгел. Без күбрәк йөрибез кырларда, урманнарда, кая йөреп була, кая кагыйдәләр бозылмый, ул җирләрдә генә йөрибез. Төрле чаклар, төрле ярышларда катнашабыз. Менә бу сезнең видео күргәнебез шәйме? Әйе. Сез безгә җибәргән менә. Бу квадроцикл, багги сез ничектер дөресрәк әйткәндә һәрберсендә йөрисезме? Айрым яки менә син профессиональ баггичы, квадроциклчы дип бүленәсезме? Ничек сезнең бу очракта? Кемнең ничек желаниесе бар, шуны ала да инде шул белән йөри. Алада йөрү бер мәсьәлә, ә менә алып йөрер өчен нәрсә кирәк? Нинди таныклык? Рәшит әфәнде, сез бәлки ачыклык кертирсез. Шул менә безнең күп кенә кешеләр бу транспорт чараларын ял итер өчен алалар, ләкин кайсы күп очракта алар аны белмиләр, что кирәк безгә килеп, аларны теркәргә кирәк законлаган учет турында сүз бар инде. Учет турында да инде учетка куярга кирәк, русча әйткәндә. Һәм дә бу транспорт чараларында йөргәндә кирәк таныклыклар, йөртергә имитә торган таныклар. Алар һәрберсе шулай ук бүленә төрле категорияларга. Квадроцикл белән сигатка үзенә аерым бер категория, баггига үзенә бер шулай ук категория. Менә бездә бүген кунакта үзәк уку үзәгенең директор урынбасары. Аннан сорыйга әле нинди таныклык ул, ничә ай укырга кирәк һәм укырга теләүчеләр күбрәк иратлармы, хатын-кызлармы, ничегрәк, яшьләрме, олылармы? Күбрәк квадроциклга, конечно, безнең иратлар, яшь егетләр укый инде. Кызлар сирәгрәк була. Квадроциклга йөрер өчен A1 категориясе кирәк. Трактор машинист таныклыгы белән биреләчәк. Менә минем мәсәлән машина йөртү таныклыгым бар. Миңа хәзер тагын күпме ай укырга кирәк әлеге категорияны алыр өчен?
Bir ай тагын бер ай укырга кирәк булачак. Имтиханнар бирергә. Әлбәттә, имтихан бирергә туры киләчәк. Сначала практиканы сдавать, теорияны сдавать итәсез, шуннан соң инде практикага барасыз. Демәк, тагы бер кат аңлашык. Безнең квадроцикл белән шул снегоход дип әйтик инде бер категория туры килә аларга, әйме? Бер категорияны алып, икесендә дә йөреп була. Баги кирәк икән инде, багида йөрисең килсә, син икенчесенә барып тагы бер ай укыйсың. Башка категория була ул. Әмма күп кешеләр моңа күз йома да, таныклыгы булмыйча торып, шул квадроциклларга, шул снегоходларга рәхәтләнеп утырып йөри. Менә шундый очракта нәрсә көтә аларны, мәсәлән, ЮХИДИ хезмәткәрләре күрә икән, таныклыгы юк икән, нәрсә көтә аны? Нинди штрафлар көтә? Бу очракта административ хукук бузулар турында Россия Федерациясы кодексының 12-нче бүлеге нигезендә 5000-нән 15000 сумга кадәр штраф каралган. Шул ук вакытта транспорт чарасы тоткарлана һәм штраф стоянкасына урнаштырыла. Шул бу транспорт чарасы хуҗасы өчен дә әссез үтмәячәк. Российская Федерациясы кодексының нигезендә рульны тапшыргач өчен 30 000 сум күләмендә административ штраф салу карала. Менә хәзер без аның нинди штрафлары һәм гомумән алганда җаваплылыгы бар икән расладык. Ләкин менә егетләр, гади генә бер сорау бирим әле сезгә. Берәү алды үзенә квадроцикл, баги, аның тирешә таныклыгы да бар. Ләкин шул ук гади булган саклык чараларын ул истә тотмаска мөмкин. Сез профессиональ спортсменнар буларак, әйтегез әле, ничек максималь рәвештә бәлки дөрес үк булмас инде, монда саклы рәвештә йөрергә дип. Ләкин ничек матур итеп йөрергә кирәк? Нинди тәкъдимнәрегез, киңәшләрегез булыр? Экипировкадан башларга кирәктер миңа калса беренче чиратта. Беренче чираттан экипировкаларга кирәк, обязательно шлем, башны сакларга кирәк. Баш берәү генә. Аның өчен интернет җирләрендә бик күп видео бар. Аларны карап, сразу аласы килә. Каска тагы нәрсә? Черепаха дигән защита бар, ул хоккейный формасына охшаган. Рульгә бәрелсәң, веткалар бәрелсә, шуннан саклый инде. Һәм үзеңнең исемең язылган бер футболка киеп куйсаң тагы да әйбәтрәк. Анысы да бар. Шалбар, ниндер махсус шалбар кирәкме? Шалбарларны анысын уже погода буенча кая барганда карыйсың инде, либо анда, значит, водный су преградалар була. Ул җәй көне булса, бренди җиңелрәк әйберендә киеп була. Аяк киеме? Аяк киеме кирәк, значит, катрак ботинка кирәк инде. Катрак ботинка? Аның махсус бар бит, үзенең ботинкасы бар, анда потому что судан кирсәң, суны чыгарыр өчен анда тишекләр бар, шулдан бит барса да чыгып китә инде носки. Һәм менә бу бүтән киемнәр күпмәгә төшә инде? Ул төрле производителен тора инде. Иң кимендә 25 000 тирәсе чыга инде. 25 000. Әгәр дә багиңны алгансың икән инде, квадроцикл алырлык акча тапмасаң икән, киемгә генә табасың. Ләкин бер кызык очрак килеп чыга бит әле монда. Син шушы квадроциклны аласың, матур итеп урманның теге хәтта болыннарына йөрүшең генә түгел, менә видеодан да карадык, ниндидер тауларга менеп, суларга чумып, сикереп, мәтәлчекләр атып. Моңа сез үзегез ничек карыйсыз? Спортсмен буларак, әлбәттә сезнең менә шушында бит инде төп асылыгыз да йөрүне. Сез буларны киңәш итәсезме, гади багида, квадроциклда утырып йөрүчеләргә? Ну, профессиональный гонкалар әле бездә үткәргән юк. Бүтән гонкалар алар любительский формат. Шуңа күрә анда трассалар шундый ясала, кая бик авыр получить травму. Шуңа күрә инде бүтәнсе әкрен йөри, бүтәнсе максимально безопасный. Сезнең әйләнгәнегез бармы? Әйләнгәч конструкциясы ничек аның әйләнгәч? Әйләнгән юк. Булмасын да, сакланып кына йөри күрегез. Сезгә инде без спортсмен буларак сорау бирсәк, менә бездә бүген кунакта Диләрә сезгә әни буларак сорауймы? Сезнең үзегезнең квадроциклыгыз бар, ирегез дә, үзегез дә йөрисез, балагыз үсеп килә. Һәм мин беләм, күп кенә бистәләрдә хәзер хәтта башлангыч мәктәптә укучы балалар да квадроциклга утырып кына мәктәпкә киләләр. Сезнең моңа карашыгыз, менә балагыз үсеп килә. Мәсәлән, 10-12 яшьләр, 14 яшьләр булганда аны утыртыр идегезме рольгә? Әлбәттә, мин каршы. Чөнки бу бит барыбер куркынычсызлык.
Қорқыныш техника. Ол барыбір. Ол битаның весылары да көп, күшлері де көп. Барыбір ол кішкене балалар үшін түгіл. Сіздің бистеде ерилер ма? Біздің бистеде әлбәтте балалар яшысмелер. Хәтта күршілер бізде балаларына кішкене квадроцикл сатып алдылар, бүләк еттіріп. Мақсус, әйе. Хоть кішкене болса да, ол барыбір опасный техника. Хәтта біздің ауыл ішінде, ауыл деп әйтәм, енді Совет районында ауыл, біздің юллар бойынша ерилер, күрші балаларында отыртталар, ярар өзлеріне, өз балаларында техника безопасности аңлатсалар, әнілері. Күршідегі орамдағы балаларны отыртып ерелер бет, алар бет бір нәрсе білмелер. Анда бір нендей шлем да жоқ, бір нендей экипировка. Олар газға басалар да басалар. Қаршыға легковой жеңіл машина келе басалар. Ол бет вообще бек... Сіз өзіңіздің балаларыңызды отыртасыз ма, өзіңіздің квадроциклға? Жоқ. Әлбәтте, әнілерге кіртәбіз де, өзіміз рәхәтләніп, садикта болғанда, еребіз квадроцикл білән рәхәтләніп, орманларға, балынларға жылай тұрып. Хәтті өзіміз де әйләнгәш кіне, елғаға шоңғаш қана, шлемнар, экипировкалар кие башладық. Хәтті құқық алырға башладық енді, мерімді өзімді. Siz bik cevaplı eti yani ama ondalar bik az. Reşit efendi, şundan da şunu problemler var bit. Yaş üsmirler yürü, balalar yürü, spirtli içimlikler kullanıp yürüler. Tağın bana anlaştıp nerse bilen işraşasız. Bir qaraganda aytasım ki efirdan sizin adreslerini aytırsızlar. Biz onda reytler ötkərib alırız. Bu şıraqtan aytasım ki biz yuxidi bölügü bilen yıl devrinde bir küp kına reytler ötkərəbiz. Hamla bunday şıraqlarını biz özümüzde көргенімізі әйе тіріккейбіз. Biz аларға шулай административный жауапларға тартабыз аларны. Мұндай шырақлар бар. Әгер де біз шул рейтлар өткергенге көрі инде деп ойлайым, біздің бүгінгісі күнде узған жылға қарағанда хамал багиларны һәм квадроциклларны учетқа қою һәм шулай йөртү турында таныклыклар алучылар күбәя башлады. Мен мәсәлән бу тапшыруга кадәр гомумән белмәйдем квадроциклга ниндер махсус таныклы кирәклеген. Шакыра үзенә квадроциклдан кирәген дә тәмле каршына калдырып төшәләр дә мин утырмыйм. Сорау анда түгел, сорау башка да, бәлки информация җитеп бетермәйдер, әйе. Әйе, әйтәсем килә күп кенә шыракта безнең кешеләр квадроциклларны алган шыракта аларны как спорт инвентарь әйтеп киткән идем инде мин, спорт инвентарь шикелле итеп алалар да һәм аны 10 көн эчендә закон буенча алар аны куйырга тиешләр учетка. Әгәр дә алар 10 көннән учетка куймасалар, безнең шулай ук каралган административный җаваплылык, без аларны штрафка тарта алабыз. Хәзер менә әле күп кенә инсаф әфәнде шулай ук клублар, без шундый клублар бар икәнен беләбез. Алар бер генә түгел безнең шәһәр буйлап. Аларның менә шундый клублар bizge müracaat etken vakitte alar mene görünüp tura zakonlu rəvişdə bizge koyalar özlerinin kvadratsiklların, özlerinin klubdagi jirgen kişilerini alar jibereler bizge egzaminler birdirtirge avtoşkollarga jibereler mene alardın da propagandası kubeydi şekilli. Alar da mene bizge yardım etip turalar. Hem şulay yuxidi bölügü bizge bir köp yardım ete. Yuxidiga da söz berek, hamma sizga söz bergancha biz qisqa vaqtda reklamaga to'xtalamiz, bizdan ayrilmag'iz. Reklamaga kadar biz şuşunday tür transport qatnaşındагы yol hərəkətləri turunda сөйләшкән идек. Һәм кай вакытта şuşunday hərəkətнең сәбәпчесе булалы спиртлы эчемлекләр. Әйме, спиртлы эчемлек kullangan kiliş şu transportқа отырып tutulğansın iken сиңа нәрсә яный? Bu şıraqta 30 000 сум күләмендә штраф билгеленә һәм ел ярым елдан 2 елга кадәр транспорт чаларылы белән идарә итү хукукны мәхрүм итү каралган. Шушы транспорт кынамы яисә гомум автомобильләр? Шушы транспорт чарасы махсус тукталышка урнаштырыла. Әгәр дә аның таныклыгы юк икән һәм ул üstəvinə spirtli içimliklər kullanıb otura ikən, onun maşina yürü tanıqlığı alınamı bir yılğa? Alına.
шушы транспорт үшін таныклыгы булып, машиналарга гади жеңіл автомобильләргә дигән таныклык каламыни? Юк, калмый. Бу алына, менә шуны. Алына. Икесе дә алына димәк. Икесе дә алына, ие. Ел ярымга. Ну, минимум ел ярымга да. Mesela суд хәл итә. Ие. Менә Кава спортчыларыбызга мөрәҗәгать итеп, ниндер үзенчәлекләре бармы квадроциклда йөрүнең, байгида йөрүнең? Мәсәлән, мин тәҗрибәле машина йөртүчем. Мин бүген квадроциклга утырып китә аламмы болыннар, урманнарга? Үземне нормаль хис итәчәкменме? Я булмаса миңа авырга туры киләчәкме? Үзенчәлекләре нәрсәдә ул мен? Йөрүнең. Ленар әфәнде. Сразу гына йөреп китәргә бик авыр булачак. Чөнки наверное, күбрәк мотоциклда йөрсәң, җиңелрәк булып йөреп китәргә. Чөнки аңа күбрәк ошаган инде машинага караганда. Монда 4 көпчәге бар. Авырга алмыйсың, но йөрү үзенчәлекләре нәрсә? Йөрү үзенчәлекләре бар, потому что хәзерге особенно яңалары алар бик каты көчле. Газ белән дөрес идәрә итмәсәң, әгәр дә погода белән карамасаң, бик тиз әйләнергә дә мөмкин, аварияга да эләгергә мөмкин, бик игътибарлы булырга кирәк. Менә шуңа күрә Луиза, менә укыту үзәкләре бар. Син әйттеләр бит, бер ай укыйсың. Шушы бер ай укыганда сиңа өйрәтәләр, ничек газга басырга, ничек борырга дигәндәй. Менә балалар дибез, ләкин әйдәгез аңлыйга барыбыз да. Ничә яшьтә мөмкин соң әлеге транспортка утырырга? Шул ук 18 мә, чөнки без балаларны күрәбез, күпме көтәргә кирәк? Безнең бүгенге көндә 16 яшь тулган балалар, дибәтигендә яшүсмерләр, алар укый алалар квадроциклга, һәм шулай ук бездә бирә алалар имтиханнар, һәм шулай ук без аларга тапшыра алабыз йөрү турында таныкларны. Но байгыга инде 19 яшь булырга тиеш безнең. 18-дә җитми. Чөнки безнең менә İnsaf dostumuz hamına bu bizim Ленар dostumuz. Ленар dostumuz әйтеп киткәнчә, квадроцикл ул җиңелрәк освоиться ителә инде. Байги ул безнең шулай ук машина шикелле, аларның двигательләре бик мощный. Гомумән аларның аны җөртергә авыррак, ул машина шикелле генә дип кенә уйламагыз, аның bir спортивный бит инде. Мимәлүк киресенчә җиңелрәк дип уйлыйм. Юк, ул бик авыр машина һәм шулай ук ул бик тиз әйләнә торган. Аны җөртер өчен гомумән башта машинада йөрергә өйрәнергә кирәк. Аннан соң гына инде байгыга утырып опыт белән генә утырга кирәк. Менә бу категорияны алыр өчен димәк башта машина таныклыгы булырга тиешме? Машина таныклыгы булырга тиеш. Машина булмаса да ярый, ансы сүздә юк. Но кешенең опыты булырга тиеш. Ну без күбрәк карыйбыз инде. Безгә барыбер кеше удостоверение йөрү турында таныклыклар алырга килгән вакытта без аларның машина праваларын карыйбыз. Әгәр дә машина правалары юк икән, без аларга өстәмә шулай ук аларга билетлар бирелә. Бу инде машина правил дорожного движения буенча өстәмә билетлар. Менә кунагыбыз Диләрә, сез әйтеп киттегез. Хәзер сез инде сүз әйтергә дә куркырсыз монда. Рәшит әфәнде сезне куркытып куйды, урамыгызга рейдлар ясыйбыз дип. Алайда сез әйләндек дип әйттегез, әмма берничә тапкыр имгәндегезме, ничегрәк булды? Юк, исән сау Аллага шөкер, бер нәрсә булмады. Барыбер. Ничегрәк булды ул менә теге тамашачыларга да әйтеп киттегез. Чөнки без бөтенебез дә җиңелчә карыйбыз бу транспорт чараларына. Әйе, кішкене генә елганы уздык. Анда кішкене шундай аврак шикелле урын булды. Шуңа күрә туп турыгына төштек тә, туп турыгына менмәкче идек. Хәзер бит инде хукуклар алып, без аны беләбез, инде градус буенча менрәгә була. Но элек без аны белмәдек тә. Но шумо булдым инде шул елгага. Аллага шөкер, бер нәрсә булмады. Но шунда квадроциклның авырлыгын белдек. Чөнки ул көпчәкләре белән искә таба әйләнде дә суга шулай шунда. Сез икәү идегез. Менә шул икегез булуыгыз да бәлки файда булгандыр, бер-берегезне амортизация ясагансыздыр әле сез. Аннары бит шул квадроциклны обратно көпчәккә әйләндерергә бик авыр булды. Иң авыры шул булды ди. Әйләндереп куярга. Әгәр дә менә шушы поселокларда, бигрәк тә менә безнең Арчада, безнең аның теге шәхси сектор дип әйтгәндә, анда мин күрәм бик еш балаларның тызбыз безгә анда елга да, орман да якын. Кая барга икән беләсезме хәзер? Миңа уяу граждан буларак кемне чакырырга, кемгә шалтыратырга, яисә матур итеп карап утырганмы? Беренче чиракта Рәшит әфәндегә шалтыратасың туп турыга. Беренче чиракта инде
сіз полиция хезмәткәрләренә шалтырата аласыз. Һәм инде алар үзләре ниндирәк монда куркынычсызлыклар бар икән, аннан алар үзләре определяция итәләр инде. Максималь тизлек менә квадроциклда. Күпме? Ул квадроциклдан үзеннән зависит инде, потому что хәзер безнең рәттә бик күп производительләр, алар и Китай ягыннан, и Америка якларыннан. Менә Кытай дигәннән без беләбез инде Кытай продукциясе ул артык теге сыйфаты буенча да һәм бәясе буенча да ул бик безгә кулай, уңай дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә хәзер квадроцикллар күбәеп китте, анда йөрү ул куркыныч тудырмыймы? Тудырмый, анда тагын бер тапкыр әйтәм, баш кирәк жүргәндә, аны сүндермәскә кирәк. И Китай производительләреннән анда бар и самый минимальный бәясеннән, и самый максимальный. Кытай дигәндә син Луиза инде минималь бәяләр бүген күпме? Анысы зависит от мощности, характеристиклары инде 1-200 меңнән более-менее башлана инде и 1,5 миллионга җитә инде. Менә бу 200 меңлеге ничә аның максималь тизлеге? Анысын инде якын гына 60-40, якын ничә? Юк, анысы бер 25 километр барадыр инде, менә шулай гына. Якын кибеткә барып кайтырга, менә бәрәңге баздан алып төшергә. Минем әбиләрне дә күргән бар. Безнең арчада бер авыл бар. Шул авылда балалар алып бергән әбигә шушында квадроцикл. Менә аның тоныклыгы бар микән ул әбинең? Законмы юкмы икән йөрүен белмим, ләкин бу әби бик рәхмәтләр укыган балаларның аныкларына, чөнки үзе генә ялгыз яши һәм үргә менеп, авылның үренә менеп кибеткә барырга кирәк ди. Шуңа күрә әкрен генә бара, әкрен генә кайта. Менә закон буенча авыл урамнарыннан йөрү мөмкинме менә шушы квадроциклларда? Безнең квадроциклда, багиларда алар бөтенсе транспортный средства, русча әйткәндә, шулай булгачтан, әгәр дә инде сез юлларга чыгасыз икән, самое главное сезнең булырга тиеш бөтен кагыйдәләрегез үтәлгән, удостоверениегыз, шулай учетка куелган, техосмотрлар үтелгән һәм страховкаларыгыз булырга тиеш. Гомумән йөртү өчен өйрәнергә кирәк бит, шулай бит. Беләсезме, без монда инде шуның катлы күперттек, аяныш хәлләр турында да сөйләштек, бик җитди итеп, штрафларны да җиткердек, штрафларның күпме икән. Бәлки без күпертәбездер, бәлки аның катлы куркыныч әйбер дә юктыр, менә тәҗрибәле спортчылардан сорыйк әле. Нәрсәне истә тотырга кирәк беренче чиратта, менә сездән киңәшләр тамашачыларыбызга? Инсаф әйткән шикелле, башны главный сөндермәсә кирәк. Карап йөрергә кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Үзеңә йөрмисең бит. Кешедә була, машинада була, юлда. Даже кырда йөргәндә дә төрле хайван да килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә игътибарлы бик булырга кирәк. Шуңа аңларга кирәк, әгәр дә бу техника бар, кабул ителгән һәм менә закон буенча да аны регуляцияләр икән, димәк, ул кешенең үзеннән карап, аның мөнәсәбәтенә карап, ул аның хакы бар йөртергә, хәрәкәт итергә. Менә самокатлар белән аналогия китерсәк, самокатлар әле һаман тикшерелмәгән тема. Ул турыда әле һаман бәхәсләр бара, яңа законнар. Бу транспорт чарасы әйдәгез хәзер ясый бер төрле нәтиҗә. Әгәр дөрес итеп аңа мөнәсәбәт белән йөрсәң, барлык техник саклык чараларын карасаң, йөрергә була һәм йөрергә теләүчеләр шул рәвешле бәлки күңел ачырлар, бәлки нидер теге спортив мәнфәгатьләрен канәгатьләндерерләр. Димәк, бу мөмкин. Бар тик дөрес мөнәсәбәттә булырга кирәк техникага. Әйе, транспорт чарасын һичшиксез теркәргә кирәк. 10 көн эчендә 10 көн эчендә. Әйе, 10 көн эчендә йөрү таныклыгы булырга тиеш. Нәкъ менә бу транспорт чарасына туры килгән категориялы һәм айык акыл белән эш итергә кирәк. Менә төп мәсьәләләр бүген шул булды. Бүген уенчыкка тиң транспорт чаралары турында сөйләштек. Шуны гына онытырга ярамый, уеннан кайбер вакытта уймак та чыга ала. Таянырның да һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә бик зур.